Бик вообще таракандар мощный ул. Хәзерге таракандар хымак түгел. Хәзер чо исемдәре бар даже. Безнең вамында бер тапкыр беләһегезме? Безнең общежитиега 14 кешене бер бүлмәгә халдылар. Мин беренче курста бит, минем 14 күршем булды бүлмә буенча. Уйлап карагыз, бит, без таракандардан күбрәк идек. И ашарга юк, аслык заманы, стипендия, 200 сум, Ходаем. Нисек яшәргә бит? Бер тапкыр бит, яз йетте бит, бер нимәлә юк теге, ашарга беткән бит. Тиздән каникулларга кайтабыз бит инде, шуга ашарга ла ибәрмәде. Ашарга юк, бер тапкыр воскресенье көндә иртәнсәк уянып киттек, бөтәбез дә ас, без иң иртә торган егетебез уяндыла бит инде, барды теге шифонер янына, теге кухняларга. Карап торды, и онда теге үрмәксе иләвенең бер евендә бит. Ул сонда бит таракан асылынып тора иде. Һәм беләһегезме, ул шунда легендар бер фраза әйтте. Нимә дигән беләһегезме? Нишуа, нишуа. Яшел үләнгә аяк башлак яшәрбез дине.